Рахимле, шәфкатьле Аллаһ исеме белән. Бөтен яшерен гамәлләрне белүче һәм рахимле исеме белән. Гөнаһларны яшерүче һәм мәрхәмәтле исеме белән. Минем Раббым үзенә мөрәҗәгать иткәннәрне гафу итә. Бу шигырь Абу Хафс Мухаммад ибн Ахмад ан-Насафи тарафыннан әйтелгән. Нурга һәм изге гамәлләргә тулып, айларның шаһы сезгә килде. Бу айда бары тик изгелекләр кылыгыз, гөнаһлардан тыелыгыз. Менә бу шигырьне Абу Гали Мухаммад ибн Абдуллах Саксини язган. Рамазан да килде, менә гөнаһларны юырга. Арагызда берәү булса чисталыкка омтылган, гөнаһлардан арынсын ул, бу айны хөрмәт итеп, рахимлеккә омтылсын ул, Раббыга өмет итеп. Бу да ул язган шигырь. Рамазан айы чыннан да гүзәл айдыр. Һәр кем уразасы өчен бүләген алыр. Һәр мөмин дә моңа шатмы икән, әллә борчыламы аның бездән китүенә? Бу айда безгә ураза тоту өчен фарыздыр. Аллаһ тыйганнардан читләшү дөрестер. Ул айның хакын һәм өстенлеген белгәннәр, ураза тотканнар ахирәттә әҗрен алыр. Сүзләрен Мөхәммәдле Аллаһ исеме белән башлап, дин юлыннан туры атлаучы саф калебләр генә Расулебез Мөхәммәд янында җәннәттә булыр. Фақих әйтте: иң яхшы кеше Адам, иң яхшы гарәп Мөхәммәд, иң яхшы римлы Сөхайб, иң яхшы фарсы Сәлман, иң яхшы сугышчы Билал, иң төп тау Сина тауы, иң яхшы көн Җомга, иң яхшы төн Кадер киче, иң яхшы ай Рамазан, иң яхшы сүз Коръән, иң яхшы исем рахимле, шәфкатьле Аллаһ исеме белән.